Хуш килдегез, сафа килдегез. Безне шулай әйтәләр иде безнең чәй кичәләрдә 40 ел әвәл. Хуш килдегез, сафа килдегез. Шулай сезгә дә, сезне дә шулай чакырабыз. Рәхмәт. Бүген безнең программабыз 70% супер татар, 30% КГБ. Шулай ук ансамбль да монда бер монда ике, без өч супер татар, анан бер КГБ бар. Анан мин дә билгеле анда, икенчесе. Анан бер Элвин Грей бар. Окей. Беренчесе белән башлыйбызмы, Иркә? Рәхим ит, Иркә. Дулкынланып кар басуларга сине үстергән алтын бодайга сөясеңме дип ник сорыйсың, билгеле бит инде болай да. Сөясеңме дип ник сорыйсың, билгеле бит инде болай да. Күз алдыма сине китерәм мин, бер йолдызга карап бер айга. Сөясеңме дип ник сорыйсың, билгеле бит инде болай да. Сөясеңме дип ник сорыйсың, билгеле инде болай да. Күз алдыма сине китерәм мин, бер йолдызга карап бер айга. Сөясеңме дип ник сорыйсың, билгеле бит инде болай да. Сөясеңме дип ник сорыйсың, билгеле бит инде болай да. Болай да, болай да. Болай. Иркә Галимөхәммәтова. Рәхмәт. Яхшы. Анда инде монда бая видеода да бераз күрсәттеләр бер җырны, бәлки аны җырламасбыз да бар. Видеода күренде инде кирәкме. Барыбер бу шундый бер әйбер, кайсысын билгеле фин татарларда Илһам Шакир Үтәли таптык, ишеттек заманында озак-озак әвәл. Ак калфак 70 чакрым. Еракта иде. Без 70 чакрым җирне килдек без. Ак калфакның табылган чагы. Ак калфакның табылган чагы. Туганнарның сагынган чагы. Ак калфакның табылган чагы. Туганнарның Сагынган чагы. 70 чакрым якын юл түгел. Бер күрешер өчен килдек без. Ак калфакның табылган чагы. Ак калфакның табылган чагы. Туганнарның сагынган чагы. Ак калфакның табылган чагы. Туганнарның сагынган чагы. 70 чакрым якын җир түгел. Бер күрешер өчен килдек без. Ак калфакның табылган чагы. Ак калфакның табылган чагы. Туганнарның сагынган чагы. Ак калфакның табылган чагы. Рәхмәт, рәхмәт сезгә. Ya biz şunun tekrar biraz anlatayım. Biz yani 5 gün içinde bu programı öğrendik. Ve кәрәк искиткеч әйбәт музыкантлар озак. Аларга озак вакыт кирәк булмады, ләкин миңа кирәк булды. Ну, әле ни тагын да дәвам итәбез Илһам Шакировның тәэмине белән, тәэсире белән. Дә бу җырның беренче мәртәбә бу аранжировканы, бу бераз шунарга охшый нәрсәне беренче тапкыр ясадык бергә нидә КГБ ансамбль белән. Дә минем исемдә без бу залда 1993-тә 4-тә концерт бирдек. Концерттан соң бездә яртысы һәрхәлдә рус телле, рус кешеләре иде. Да бу җырны ишеткәч, алар йөгерде арттагы бүлмәгә, теге бэкстейджгә концерттан соң да. Алар кычкыра, теге безгә ни, теге, ниндидер ансамбльның исемен әйтик. Pink Floyd, Pink Floyd, Pink Floyd, Pink Floyd дип кычкырдылар. Ягъни бу 20-30 ел әүвәл аларның колагына Pink Floyd музыкасын охшады. Син сазыңны уйнадың. Почмагында мин утырдым, тыңладым, тыңладым да мин йөрәксез яшьлегемне уйладым, уйладым да мин яшьлегемне, син сазыңны уйладым. Уйладым да мин яшьлегемне, син сазыңны уйнадым. Үткән ул даулы гөрләр, кан көрәштә яңгырап, сакланган моны бик күңелдә, шул көрәшнең моңнары. Ah терелдең син күңелнең бар күмелгән тынларын, яңгырап үткән яшь гомеремнең мин авазын тыңладым. Яңгырап үтте яшь гомерләр, син сазыңны уйнадың. Яңгырап үтте яшь гомерләр, син сазыңны уйнадың. Илнар Фатихов, Элвис Гәрәй һәм дә КГБдән ничә дистә еллык дустым Вова Жаров. Аннары син дә дөрес әле ностальгия киттек инде. Менә елата башлый. Беләсезме, 60 елларда, 50 60 елларында тумаган идем. Ләкин барыбер, мин барыбер бездә анда чәй китәләр, берәр җырларны бик күп җырлыйлар иде. Дә безгә ничектер алар бик ошый, бик якын да. Ана мин алардан яңа яңа теге аранжировка ясадым. Аларга һич тә ошамады. Шул нишләргә? Эй, дускаем, буең зифа. Күп сөйли ул. Тау кебек бөгеләсең, таулар кебек бөгеләсең, кем өчен өзеләсең? Үзләренең коесы бар, безгә килеп су ала, чиләген тутырып ала да, көлә-көлә югала. Ой, йолдызым, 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 Рушаным, син йөргән гөл бакчасына керергә тырышамын. Ой, йолдызым, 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 Рушаным, син йөргән гөл бакчасына керергә тырышамын. Су буенда кыяк үлән тыеп аласы иде, мәңге салмаслык иде, карап куясы иде. Ой, йолдызым, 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 Рушаным, син йөргән гөл бакчасына керергә тырышамын. Ой, йолдызым, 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 Рушаным, син йөргән гөл бакчасына керергә тырышамын. Син йөргән гөл бакчасына керергә тырышамын. Ой, йолдызым, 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 Рушаным, син йөргән гөл бакчасына керергә тырышамын. Ой, йолдызым, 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 Рушаным, син йөргән гөл бакчасына керергә тырышамын. Син йөргән гөл бакчасына керергә тырышамын. Бик чырайлы булган иде. Һәм дә егетләр. Шул шуны сөйлидем менә. Бу бәлки моны әлдә ошаттылар бу аранжировканы, ләкин дә бу икенчесен бераз бик ошатмадылар. Карталар буын. Yaprakları yeşil akkayının Atfeteygen girip her yan. Yaprakları yeşil akkayının Atfeteygen girip her yan. Eylen beylen oynayaş balalar, Gürlep dura her gün tav yanır. Eylen beylen oynayaş balalar, Gürlep dura her gün tav yanır. Yaş balalar, bigrek matur kızlar, Akkayını söyüp bakıyorlar. Yaş balalar, bigrek matur kızlar, Akkayını söyüp bakıyorlar. Her yıl sayın yazdı saban bitken, Akkayında beyram yasılar. Her yıl sayın yazdı saban bitken, Аккаенда бәйрәм ясыйлар. Аппаккаен, инде бик карткаен, бизәлә ул язлар килгәндә. Аппаккаен, инде бик карткаен, бизәлә ул язлар килгәндә. Yeşil yaprak yara her yıl sayır, bu yaşın uğurlar sipkene. Yeşil yaprak her yıl sayır, bu yaşın uğurlar sipkene. Sipkene, sipkene, sipkene. Эльфис Гараев. Нинди Грей, Альберт Грей, юк, нинди Грей. Шо? Әле инде бер-береннән яхшырак, ямьлерәк җырлар гына чыга башлый. Программа беренче. Әйе. Бу безнең карадым теге интернеттән, YouTube'дан карадым. Бу җырның видеосы 20 мең кешедән артык, 20 мең тапкырдан күбрәк каралган. Шуның өчен хөрмәт белән тыңлагыз. Аңлыйсыз, бу анда бераз биегрәк әзер. Рәхмәт сезгә. Анда интернетта да язган иде. Блюз да, ритм һәм блюз. Аның белән күп катнаштырып, катыштырып без эшләрне. Но бу җыр инде бик яхшы үрнәк. Ритм һәм блюз, татар халык музыка. Аңлыйсызмы нинди бергәлек бар? Икесе дә пентатоник. Аннан соң бу блюзның бераз тарихын сөйлим. Иркә җырлый башласа. Аны бәлки барыгыз да белмисез, ләкин дә ул бит бөтен төн, ягъни Көнбатыш Европаның да, Американың музыкасының төбе. Но ул соң каян килә? Но без беләбез, кара американ, афри, америка, афроамерикан кешеләр аны уйнадылар, аларның, ягъни хисләре билгеле, аларның ярсуланулары да башкасы. Ләкин каян ул килә? Да ул килә Төньяк Африка. Анда берәр кавымлар бар. Да ул алар ул кавымларның халык музыгы туп-турыдан-туры ритм блюз, ягъни аккордлары ничек алыштырыла һәм мелодиянең шундый, ягъни төбе. Ул андан килә. Но ул теге кара кешеләр белән күчте Америкага, да анда аннан соң Ирланда музыкасы, теге башкасы белән барысы белән бергә катнашып, ул әлеге көннең рок-н-роллның да, ритм-блюзның да, джазның да төбе. Бөтен сезнең Риһанна, Миһанналарыгыз да килмәй йөрди, аларда да, алар да аны ритм-блюзтан алганнар, барысын да аннан калганнар. Дә бу, моның нәйдән сөйлимен, чөнки әле мин бераз олырак имеш. Дә шуны әйткем кели, бу Татарстанда, кызганычка каршы, бик озак дистә еллар тыштан килгән тәэсирләрне теләмәделәр кертергә. Дә ул безнең музыкалный мәдәниятебезне туктатты байтак дип, чөнки күрәсезме, ничек Африкадан килгән музыка Америкага килеп, башка халыкларның музыкасы белән катнашып, бөтен дөньяның иң яратылган музыкасы. Ну, билгеле, мин әле ул яктан өмитле, монда берәр артистлар бар, бүгенге көнне безнең татар артистлары кемнәр, заманча, яңача татар телендә музыка яза башлаганнар да, мин чын күңелемдән телим, сез мөмкин кадәр күп аларны барып тыңлагыз, аларның дискларын алыгыз, аларны хуплагыз, чөнки алар әле безнең музыкалный мәдәниятне ахырында алга табан итә башладылар. Исемнәрен әйтмим, болай кызаралар. Ләкин алар монда утырган. Окей. Аннары соң күчсәк, шундый бер икенче тарихка, гафу инде, иркә сөйлим. Минем яхшы дустым еллар, дистә еллар инде әвәл танышкан идем, Риф Якупов, яки Риф Якупов ул фотограф кешесе, ул фотолар төшерә. Дә моннан бер 25 ел һәрхәлдә бар. Әвәл аның кызы туды. Да кызына исем бирде Зарифә. Но минем дә ул вакытта шундый байтак яшь кызым бар иде. Да шуның өчен мин кыз, әти, әти ничек кыз турында уйлый да, ничек горурлана, шуның турында яздым да. Минем беренче соравым, монда ничә әти бар? Әти, әни түгел, әти, кемнең кызы бар? Вот бу сез, сезгә инде, безгә, безгә инде иң беренче. Кызым Зарифә. Кулымнан тот, Зарифә. Егылсаң да бирелмә. Килә-тигә ашыкма. Кирәк булса булышырмын. Беренче адымыңны мин саклыймын. Эй, кызым Зарифә, сине яратамын. Ике күзем кебек сине саклыймын. Егылсаң сине аягыңа торгызырмын. Кулымнан тот, Зарифә, Егылсаң да бирелмә. Килә-тигә ашыкма, Кирәк булса булышырмын. Беренче сүзеңне мин бик көтәмен. Әти әйткәнеңнән бик шатланамын. Кул тотып икәү шәһәргә чыгарбыз. Син минем кызым, шуңа бик кинәнәм. Соло. Кайтам мин өйгә, бик арыдым. Итәккә менеп битемне үбәсең. Кечкенә кулың башымны сыйпый. Арыган күңелем шатлыктан сайрый. Кулымнан тот, Зарифә, егылсаң да бирелмә. Кил әтигә, ашыкма. Кирәк булса булышырмын. Син үсәрсең, чибәр кыз булырсың. Мин кигәнеп читтән сине карармын. Бала чагында әйткәнне хәтерләрмен. Әти, мин бит сине бик яратам. Син әтинең кызы. Арада әтиләргә дә йөрдек. Аннары, әле яхшы җыр килә. Әле без тыңлыйбыз ничек скрипканы, ничек оста уйныйлар, ничек оста уйнарга һәм импровизация. Умырзая. Thank Аларга да бераз рәхмәтләр дә укырга телимен. Чөнки бу концерт байтак тиз вакытта кылынып, ягъни монарга айыплы кеше, айыплы без ул шул көнбатыш якларда шулай бераз көлке сүз әйткәндә әйтәр, нимсә яхшы әйбер булса, ул аның айыбы, ягъни аның эшләгәне. Мәдәни министрыбыз Ирада ханым мине күрде дә әйтте, ә бездә теге яңа китапханәсе бар, бәлки бер концерт бирерсең. 8 көн әвәл. Барысына үтә шалтыратам. КГБ, ФСБ, ну юк инде, КГБ, супер татар. Ну аннан җыелдык. Ну аннан соң инде эшләрне тагын ничек алга таба итәргә. Ну монда китапханәгә килдек. Шундый, шундый яхшы каршы алдылар, шундый ярдәм иттеләр бу эшне кылырга, ягъни мондагы директорлары, барысы да кемнәр монда эшли. Аннан соң билгеле һәрбер мондый эштә Yummy Music'ның Гафаров ничектер тыгылган, монда да, янда да аның ярдәме һәрвакыт бик яхшы да, бик кирәкле. Шул безнең өчен бу инде бик әйбәт булды. Сез дә килдегез. Анарга да без шат, чөнки бик күп вакыт юк иде. Хәзерләнергә, кешеләрнең татилләре, яллары бар иде, башкасы бар иде. Но озын сүзнең кыскасы, без әле бер яңа аранжировка белән җырлыйбыз бер-берне. Аның асылы каян килә? Иркә бер тапкыр Хельсинкига килде, миңа бер шундый специальный концертка мине чакырган иде. Кая бөтен Скандинавиянең дини радиоларының башлыклары да, кешеләре иде. Алар теләде ишетергә татар мәдәнияте. Уйлап карагыз. Швед, Норвеж, Данмарк, Финляндия күп кешеләр дә килеп тыңладылар. Безне чакырдылар уйнарга анда. Но без икәү бераз белмәдем нишләргә, икәү билгеле. Икәү дә уйный алабыз. Аннан соң бәхет безгә минем бик озын вакыт дустым, бер дөньяның иң яхшы гитаристы, кем артык гитара уйный алмый. Ул пианога килде дә. Ул бу аранжировканың, ничек әйтим, әтисе, чөнки аның белән бу аранжировкага кердек. Ләкин дә аннан соң моны бергә, билгеле керә әйтергә, безнең әле янында булмаган академик Муса Малик белән аннан соң инде ахырына хәтле эшләдек. Шулай диеп буламы, Иркә? Ярый, күбрәк сөйләмим. Thank you. Бәхетле бул диярмен. Исәтем сине, җаным, син, минем йөрәк бәгърем син. Куанычым, шатлыгым, тик син минем, син, син, син. Куанычым, шатлыгым, тик син минем, син, син, син. Шәп, шәп. Шәп, шәп. Бу җырдан әвәл сөйлим, аннан. Киләчәк җыр бер шундый серьезныйрак әйбер иде. Мин беренче шундый, ничек әйтим, тормышка нәрсә фикер бирү яки фикер әйтү. Мин бер икенче эшне әвәл сөйлим, яки булмарга бәйле. Бер, әле берничә, бер ике атна әвәл интернеттан укыдым. Нурбәк Бәтулла язган иде. Баласы балалар бакчасында укый яки йөри. Ул әйтте, исем буенча анда 20 бала татар баласы. Ләкин ул әйтте, берсе дә татарча сөйләми. Бер гаиләдә дә татарча сөйләми. Да ул бездә билгеле барыбызга да проблем килә башы, чөнки кешеләр телне кулланмаса. Шунысы минем шундый тәклифем бар. Кайсысы бездә заманында бик әйбәт иде. Бездә беренчегә дә чәй кичәләр рәтли идек. Шуның өчен кемнәр активный телне куллана, сез бергә йыштырыгыз бер-берегезне һәм бу чәй кичәләрне үткәрегез. Анда кемдер шигырь сөйләр, кемдер биер, кемдер җырлар, анда безнең ризыклар булыр, чәй булыр. Аннан соң бездә шундый гадәт иде баштагы елларда булган. Өстәлдә зур, бик зур түгел, савытлар бар иде. Буш савытлар. Дә кем фин сүзен әйтте, ул эләкте анда 1 маркамы, 5 марка куярга. Ләкин ул сүзне белмәсә дә сораса, әйтик кемдәндер, бу сүз ничек татарча? Аннан кирәкмәде түләргә. Ләкин дә синдән шулай авыз шулай китсә, качкан булса авыздан, хәзер эләктең түләргә. Менә андыйларны рәтләсәгез, мин дә яратып киләм инде анда. Ул кичәләргә, чәй кичәләргә. Но бу җыр ни? Моның асыл исеме иде Спекулянтларга сәламнар. Мин бу җыр белән яшь кенә шундый үзем ашап торган егет булып килдем оперный театрга, беренче татар конгрессының гала концертына. Анда барып көрәштем, мине чакырганнар иде, яки башкарма ансамблын чакырганнар, ләкин ул таралган иде. Ана мин яңгыз килдем дә, мин берәр егетләр белән Казанда таныштым да, алар белән бераз уйнадык музыкада. Мин барып көрәштем, ана режиссерны, шулай, болай, Финляндиягә, о, нинди җыр, мин әйтәм, хәзер җырлыйм сезгә, әйтәм, тыңлар идем. Әйтәм, аның исеме Спекулянтларга сәламнар. Хәзер агарды. Ул, бак, ул бит Совет вакыты әле бетмәгән иде сандыгы. Аннан соң бу җырны җырладым, тыңларсыз сүзләрен яхшы гына. Бөтенләй агарды да, кызарды да, уртак туктатты. Юк, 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 моны юк, моны юк, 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 ярамый, ярамый. Дә кемнәр миңа ярдәм итте? Бүгенге көндә дә ярады шулай бергәләп эшләргә. Бигичев, берәү башка сезнең зур артистлар утырып тыңлады минем әйберне. Да Бигичев, ул миңа ничектер кардәш иде. Без андый яхшы вакытны да танымадык, аны таныштык яхшы, ләкин ул шул ук авыллардан кадер. Да ул миңа килде дә әйтте, Дәнис, 5 минут бир безгә. Бездә, без рәтлибез моны. Аннан бардылар кругом теге кечкенә ул кыскаер. Әллә нәрсәләр сөйләделәр, сөйләделәр. Аннан ул килде. Теге маңгаенда бер теге терләрен себереп килде дә миңа әйтте. Ну ярый, чыгарсың, ләкин вот исемен алыштыр. Миңа мин яңа исем бирдем, икенче исем бирелмә татар халыгы. Күзем бик авыр ачылмый. Күзем әнәк яктылык чагылмый. Кем турылыкны качырган һәм азатлыкны сүндергән. Тормышым бик авыр, жәлләгез. Юлымны җәннәткә җиңеләйтегез. Шунымыни уйлап ятасың? Башкалардан ярдәм көтәсең. Анда чишмә су ага. Туйгынча мәйва-җимеш ашарга. Анда чишмә су ага. Туйгынча мәйва-җимеш ашарга. Әйдә тор, вакыт уянырга. Иртәдән кичкә тырышырга. Туктаусыз эшләргә. Ял итәрсең кабереңдә. Тор, йокладык җитәрлек. Ялкауга Ходайдан ярдәм юк. Әлдәме син, алданасың. Кирәкмәгән сүзгә кадаласың. Кыенлыгы зур, әлбәттә. Ләкин уйлама шулай синдә генә. Оныттыңмыни син Кырымны? Анда харап ителгән туганнарны. Алар да үзләрен жәлләми. Синең кебек җир йөзендә беркем дә бирелми. Син табасың аепны башкалардан. Кара эзлә син көзгедән. Анда чишмә су ага. Туйгынча мәйва-җимеш ашарга. Анда чишмә су ага. Туйгынча мәйва-җимеш ашарга. Әйдә тор, вакыт уянырга. Иртәдән кичкә тырышырга. Туктаусыз эшләргә. Ял итәрсең кабереңдә. Тор, йокладык җитәрлек. Ялкауга Ходайдан ярдәм юк. Әлдәме син, алданасың. Кирәкмәгән сүзгә кадаласың. Давай, Бобик! Теләсәң син азатлыкны, эзлә, тап тамырыңны. Югалтма динеңне һәм дә онытма үз ана телеңне. Шундый вакытлар да булды. Мин уйлыйм, әле яңадан мондый вакия килсә иде, бәлки мине бу җырдан артык җибәрмәсләр иде. Гала концертның ахырында. Чыннан да шундый яңа, яңа безгә яңа йыр, яки бу ансамбльгә яңа йыр. Миңа, мин моның беренче версиясын ялам инде әйтергә, ләкин 40 ел әвәл уйнадым. Аннан соң монда бер бас өлеше бар. Ана Фатихов минем белән, ул яңа буын. Әйтә, юк, болай бит уйнап булмый. Мин әйтәм, ну мин болай уйнадым 40 ел әвәл. Но ул бит 40 ел әвәл дидем. Мин әйтәм, ул мода, ул кире кайта бу җырда. Но һәрхәлдә бу безгә барыбызга да беренче тапкыр чыгарабыз. Карарбыз нинди, ничек каршы алырсыз моны. Сары сандугач тудаем, телең ничек удаем. Сары сандугач тудаем, телең ничек удаем. Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең. Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең. Бергә үстек, бергә йөрдек, шуны ничек онытаем? Бергә үстек, бергә йөрдек, шуны ничек онытаем? Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең. Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең. Сары сандугач баласын кулларымда сайратам. Сары сандугач баласын кулларымда сайратам. Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең. Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең. Күрер күзгә чибәр түгел, әллә нигә яратам. Күрер күзгә чибәр түгел, әллә нигә яратам. Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең. Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең. И без мороз. Ошадымы? Фатихов. Бас гитара. Ошондый әйбер аны да ара-сыра яхшы искә төшерергә. Безнең монда соло уйнауларыбызда, җырларыбызда ниләр. Бездә мондый яхшы фундамент булмаса, ничек барабан да бас гитарлары бар. Без бер нәрсә дә булмас идек. Ә алар яхшы булса, без дә яхшы булабыз. Бу почти Элвис, но бу Энвер Фатихов. О. Бүгенге концертыбызның калдыкы җырына киләбез дә. Мин анда бераз сезгә үземчә инде блюзның бераз әйберләрен уйныйм да. Аннан соң карарбыз ничек булып китә безнең. Кулларыбыздан котыламы? Мин бүген иртә уянганда сиздем сакалымның агарганын. Мин бүген иртә уянганда сиздем сакалымның агарганын. Мин дә бик әз вакыт сиздем вакытымның саналганын. Мин сиңа хатлар яздым, телеграммар суктырдым. Мин сиңа интернет аркылы имейлләр юлладым. Ama senden haber yok, sen beni ahırsı unuttun. Min korkam, korkam, korkam yalnız kalırım. Min korkam, korkam yalnız kalırım. Vakit ütse de artık korkalım cevabından. So when I got up this morning, I believe I'll dust my blues. When I got up this morning, I believe I'll dust my blues. I got no time, baby, got no time to lose. If you lose your money, please don't lose your mind. If you lose your money, please don't lose your mind. And if you lose your woman, please don't bother mine. Зур рәхмәтләр сезгә. Кунакларыбыздан башлыйк. Эльфис Галаев, барабан. Вова Жаровский, җыр һәм пиано һәм һәрберсе. Аннан соң инде безнең Фатихов, Илнар Фатихов, бас гитара. Иркә Галимова. Җитәкчебез Дәнис Бәдретдин. Рәхмәт сезгә. Бик теләсәгез инде. Бездә бер генә җыр бар. Күбрәк өлгермәдек. Аның да тарихы бар. Сөйләсәм ярыймы? Яхшыдан. Бу шунардан килә, мин качандыр КГБ белән эшли башлаганда, ягъни ул ансамбль, теге ФСБ дигән КГБ. Мин йөри идем, Мәскәүдә эштә йөри идем. Ки бана Мәскәүдән Казанга китә идем, яки качандыр Хельсинкидән китә идем. Ул вакытларда Казанда Мәскәү арасында, Мәскәү Казан арасында иң яхшы төрек татарча әйтсәң трен, сезнеңчә әйтсәк поезд иде, Татарстан поезд. Мин аның белән йөри идем. Ул чыннан яхшы иде. Шундый күңелем төште, аны бетерделәр, ул эшләми, ул бөтен атмосфер шундый әйбәт иде анарда. Дә шул КГБ ансамбле белән шуның турында аннан соң җыр яздык, Татарстан поезды. Ezgiden юлга чыгарга Казанга, Ezgiden юлга чыгарга Казанга, Самолет алсам чыга Владивостокка, Мәскәүгә җиттем поезд белән төн аша, Мәскәүгә җиттем поезд белән төн аша. Мәскәү бит ул юлның яртысы гына. Татарстан поезд, Татарстан поездга, Татарстан поезд, Татарстан поездга, Телим утырып барырга Казанга. Давай, Вовенька! Дөрес поездны чортмы бирә сайларга, Дөрес поездны чортмы бирә сайларга. Көндә ничә поезд китәдер Казанга? Әлдә Казан вокзалы каршында, Әлдә Казан вокзалы каршында. Мәскәүдә кирәкми адашып йөрергә. Everybody now! Татарстан поезд, Татарстан поездга, Татарстан поезд, Татарстан поездга, Телим утырып барырга Казанга. Дөрес поездны соң чортмы бирә сайларга, Дөрес поездны чортмы бирә сайларга. Көндә ничә поезд китәдер Казанга? Everybody now! Татарстан поезд, Татарстан поездга, Татарстан поезд, Татарстан поездга, Утыр син Татарстан поездга, Теләсәң йоклап барырга Казанга, Яки төшәргә авылга Сергачка. Уздыр син, Татарстан, поездга. Рәхмәт. Мин бәлки сезгә биер идем, ләкин бик начар биим шуның өчен. Сезгә килмәде. Ayrılmazsız Allah'dan дигән җырны. Бу мәртәбә юк. Киләчәк мәртәбә булган. Әле аны өлгермәдек тә карарга. Чөнки турысын әйтсәм, мин монда килгәндә, ару, белмим нәгә өчен берәр сүзләрне янга алдым. Мин бер җырны өйрәнергән бар, шуның өчен берәр сүзләр белән килдем, ягъни бу җырларның сүзе. Аннары соң миңа әйтәләр, концерт бирсән. Ну, мин аптырап калдым. Сүзләрем дигәндә өйдә Эстония, Таллинда. Миңа керде концерт бирә. Аны кыла алмадык инде. Ләкин дә ни, мин уйлыйм, аңлаган буенча, аңлавым буенча, сезгә ул ритм блюз ошады. Шулаймы? Миңа һәрхәлдә. Irtə uyanganda sizdim sakalımdan ağargan. Min bugün irtə uyanganda sizdim sakalımdan ağargan. Min de bir kez vaqıt sizdim vaqıtımdan sanalganı. Min sina hatlar yazdım, telegramlar soktırdım. Min sina internet arkalı e-mailler yolladım. Ama senden haber yok, sen beni arasa unuttun. Min korkam, korkam yalnız kalıdan. Min korkam, korkam yalnız kalıdan. Vakit etti de artık odadım sonuna. this morning, I believe all that's my blues. When I got up this morning, I believe all that's my blues. I got no time, baby, got no time to lose. If you lose your money, please don't lose your mind. And if you lose your money, please don't lose your mind. And if you lose your woman, please don't bother mine. The song is also a role that people like. Egentligen är det Gavaris. Direkt när jag var skitlänge så Gavaris.